Яш язучыларның Шәриф Камал исемендәге әдәби премиясенә йомгак ясалды. Тулырак Фәннур Хәсәнов язмасында. Сез бик бәхетле кешеләр. Әлеге премия Шәриф Камалның әдәби мирасын популярлаштыру, прозаның кеше жанрында хикәя, новелла, кечкенә повесть иҗат итүче талантлы яшь авторларны барлау, әлеге жанрны үстерү, яшь авторларның әдәби эшчәнлеген бәяләү, киң җәмәгатьчелек игътибарын тере әдәби процессның феноменына җәлеп итү, шулай ук татар әдәбиятын башка телләргә тәрҗемә итү һәм таныту, тәрҗемәчеләр тәрбияләүне дә тормышка ашыруны максат итеп куелды. Мондай исемдәге премия булдыру, мин аны безнең бүгенге татар әдәбиятын, бигрәк тә яшьләр килгән вакытта үзгәртү омтылышы белән бәйлим. Гыйнвар дәвамында Татар китабы йортының интернет платформаларында остазлар мәктәбе эшләде. Премиягә дәгъва кылган яшьләргә проза һәм тәрҗемә буенча ачык дәресләр, мастер-класслар уздырылды. Без нәкъ менә Шәриф Камал премиясына нигезләмәне эшләгән вакытта ук инде шушы аның яшәгән чорына, аның калдырган мирасына, аның заманында булган менә шушы иҗади атмосферага яшьләрне җәлеп итү максатында куйган иде. Һәм менә бу эш барышы шуны күрсәтте, чынлап та бүгенге көндә иҗат итә торган яшьләрне аларның иҗади мөхитеннән менә шушы киңрәк мөхиткә, иҗатчылар мөхитенә, язучылар мөхитенә һәм үзебезнең иҗтимагый милли мөхиткә җәлеп итү өчен менә шушылай чакырырга, дәшергә һәм ниндидер шундый чаралар булдырырга кирәк икән. Җомга елы, якты булсын тормышлар. Җомга елларында диләр кабат кайта бәхетләр. Вот шундый теләк белән мин калам. Конкурс нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә премиялар тантаналы рәвештә Татар әдәбияты тарихы музее һәм Шәриф Камал мемориал фатирында Татар китабы йорты тапшырылды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.